Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Гатыба койбір темалар турында. Шолда дуңгыз гриппының бірінші очраклары ачыкланды. Үзеңне һәм якыннарыңны ничек саклап калырга? Шатлыкта да, кайгыда да бергә. Шәһәрнең тантаналар сарайында юбилейлар парады узды. Шолда дуңгыз гриппының бірінші очраклары ачыкланды. Пациентлар аурудан прививка ясатмаган булып чыга. Табиблар прививка ярдәмендә иммунитетны сакларга киңәш итәләр. Бу хакта тулырак хезмәттәшем дәвам итә. Ноябрь прививка ясату вакыты дип сөйли Александр Пушкарев. Пациент сүзләренчә, нәкъ шул вакытта ул ел сайын COVID-19 һәм гриппка каршы прививка ясата. Бу елда искәрмә түгел, үз сәламәтлегең турында алдан кайгырту яхшырак бит ди шалыла. Как началась эпопея в стране по прививкам, так мы сразу пошли, сделали. Потом вторая через определенное время, и третья у меня была также через полгода. Сейчас четвертая. Профилактически я вот ставлю прививки от гриппа, и последние по времени болею гриппом, я имею в виду. Шәһәр шифаханәләрендә шулай ук сәүдә үзәкләренең берсендә вакцина бар. Аның нәтиҗәлелеге расланган дип белдерде эпидемиолог Елена Каримова. Бу вакцина препаратының составына дуңгыз гриппы компоненты да кергән. Прививка ясатканнан соң кешедә ауруга иммунитет 2 атнадан соң гына барлыкка килә. Шуңа да иммунлаштыруны үз вакытында узарга кирәк дип ассызыклый табиблар. Бу аеруча куркыныч янаган төркемгә керүчеләргә кагыла. Булар мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балалар, хроник аурулары булганнар, шулай ук 60 яшьтән өлкән гражданнар. Мы рекомендуем сделать даже 2 прививки от гриппа и от пневмококковой инфекции. В поликлинике есть высокоэффективная прививка от пневмококковой инфекции. Допускается делать совместно грипп и пневмокок. Пневмокок защищает от тяжелых пневмоний. Моннан тыш шифаханәләрдә менингокок инфекциясеннән дә вакцина бар. Табиблар оны армияга чакыру яшендәге затларга, спортчыларга, шулай ук торакларда яшәүче студентларга, шулай ук 5 яшькә кадәрге балаларга ясарга киңәш итә. Медицина учреждениеләрендә шулай ук су чәчәге авыруына каршы да прививка ясатырга була. Шир таралган вакытта белгечләр күп кеше җыелган урыннарда йөрмәскә һәм авырулар белән аралашмаска киңәш итә. Шулай ук җәмәгать урыннарында битлекләр кияргә оялмаска киңәш итәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шатлыкта да, кайгыда да бергә. Шәһәрнең тантаналар сарайында юбилейлар парады узды. Мөхтәрәм кунаклар, 50 һәм 55 ел бергә гомер иткән гаиләләр. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та катнашты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Николай Иванович һәм Кадрия Самавеевна төп чолылар. Энергияле шат күңелле пар гомер буе эшләгән. Ир куркыныч товарлар йөртүче, аның хатыны кранчы булып хезмәт куйган. Алар 4 бала, 12 онук тәрбияләп үстергән. Хәзер Соловьевлар гаиләсе алтын туйларын билгеләп үтә. Ярату гел булырга тиеш. Әгәр дә бер-береңне яратмасаң, яшәп булмый. Шуңа күрә без менә 51 ел киттен яшибез бергә. Бер-беребезне яратша. Төрле хәлләр булды тормышта. Без һаман да алга барабыз. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев тантаналар сарайында 12 парны юбилейлары белән котлады. Аларның 9-ы 50 ел бергә яшәүчеләр. Бүләкләнүчеләр арасында бу ел туйларның 55 еллыгын билгеләп үтүче гаиләләр дә бар. Шәһәрнең иҗат коллективлары юбилейлар өчен концерт программасы әзерләде. Юбилейр парлар истәлеккә тантаналар сарайының мактаулы китабында үз имзаларын калдырдылар. Соңрак чолыларга истәлеккә изге теләкләр белән фотосурәтләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Милли көрәшне яратучылар даирәсендә Раббани Шариповның исемен белмәгән кеше юктыр. Ул 1970-80 еллардагы Сабан туйларының абсолют батыры. Аның исәбендә бик күп спорт җиңүләре бар. Иске Абдул авылы халкы үз ватандашлары белән горурлана. Аның хөрмәтенә Тукай районында бюст ачу тантанасы узды. Толырак алдагы материалда. Районыбыз кунаклары. Россия Совет Федератив Социалистик Республикасының Гади шофердан чемпион исеменә кадәр Раббани Шарипов гомерен Билбау көрәшенә багышлый. 1997 елда ул республиканың атказанган спорт мастеры исемен ала. Ватандашлары чемпион белән горурлана. Раббани Шарипов һәрчак үзенең чиста көрәше белән аерылып торды ди алар. Раббани абыйның
Мен көрәшләрен бик кысынып карыйдым. Мен көрәшне үзем дә яратам. Башына азагына хәтта аның көрәшләрен карап, аның җиңүләрен дигән ул бер вакытта да үзен кыю гордый тотмады. Җиңгән чагында да, җиңелгән чагында булгандыр. Оныгы Руслан Шәңгәрәев та бабасының таланты белән илһамланып, аның изеннән барырга уйлый. Ул көрәш буенча ярышларда катнаша һәм яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Когда вот были у меня неудачные моменты в борьбе, я всегда приезжал в деревню и спрашивал, как сделать так. Он мне вот все вот как бы направлял. Вот здесь вот так сделай, здесь так. Иске Абдул авылы халкы үзе исән чакта легендар көрәшченең исемен мәңгеләштерергә карар кыла. Тукай районында Раббани Шәрипов исеменә бюст ачу тантанасы узды. Безнең яңа буынга яңа көрәшчеләр безгә дә үзенә күрә ул бик зур бер этәргеч. Аңа шарга тырышу өчен, менә аның bütün сыйфатлары, әле көрәшче буларак кешелеклелек сыйфатлары, ички матурлыгы, моның менә бу биредәге бюстта балкып тора. Раббани Шәрипов үзенең спорт карьерасын 38 яшендә тәмамлый. Шул вакыттан бирле инде 40 елдан артык вакыт үткән, ләкин моңа карамастан көрәшче яшь батырлар өчен үрнәк булып кала. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. 15 декабря. ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Женщины слишком долго помнят неподаренные розы. Закажи незабываемый букет в магазине «Цветочный дом». Наш адрес – проспект Мусы Джалиля, 46Б, остановка ДК «Энергетик». Мы работаем круглосуточно.